Республикада бүгін меңгә якын мәгълүмат чарасы эшли. Газета, журнал, радио, телевидение, интернет басмалар сайлау мөмкинлеге зур көндәшлектә. Хәзер укучы һәм караучы өчен көрәш бара. Ихтыяҗга карап, яңа иҗади продуктлар туа тора. Балалы гаиләләр күңелен яуларга ашырган ТВ алынды. Әгәҗит журналлар укучыга барып җитсен өчен замана җиһазлары, фундаментлар куячаклар. И малай, прогресс. Әгәр дә уңайлы итсәк булса, без моны больницаларга, сәүдә аэропортларга куяларбыз. Газета журналларны сату нукталарын киметүгә бу үзенә күрә бер җавап. Тармакта проблемалар җитәрлек. Республика агентлыгының яңа җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев иске мәсьәләләргә яңа караш тәкъдим итә. Тормыш тәҗрибәсенә таянып, искелек калдыкларының өстен чыкмавы мөһим. Технологик яңалыкларга әзер булырга кирәк. Эштә яңа алымнар куллану өчен төрле әзерлек мәйданнарын кулланачакбыз. Әлеге иске алымнарда тиешенчә эшләми, авылга газета вакытында барып җитми, мөхәррирләр почта эшеннән канәгать түгел. Авыл почтальоны бүген оптимизация торгач 0,2 ставка калды. 5-6 мең сумга эшли. Почта башлыклары шул кадәр читкә барып җитте ки, узган ел Арча почтамт начальнигы киңәшмәдә авыл почтальоннарына шундый белдерү ясаган. Сезнең миңа подпискагыз кирәкми, товар сатыгыз. Халыкның 80% көн саен интернетка керә, сайтларда яңалыкларның исемнәрен генә укыйлар, күпләр видеога мөкиббән. Мы живем в эпоху поколения Stories, а впереди нас ждет поколение ТикТока. Вот это реальная угроза. Пришло для нас очередь үзгәреш. Мәгълүмат чараларына интернетка яраклашырга кирәк диләр. Син аңа кабул итәргә тиеш. Дөнья үзгәрде. Син бит инде бөтен кешенең дә әйдәгез әле телефоннарын җыеп алабыз. Менә сиңа газета шушыны укы дип әйтә алмыйсың. Телевидениелеге үз караучысын саклап кала ала. Республика халкының дүртәнеше төрле телеканалларны карый. Телекомның IP абунәчеләре арасында яңа гасыр алдынгы урында ТНВ-дан соң федераллар урнаша. Халык яратып карый, шуңа киләчәге бар дип уйлыйм. Телевидениеларның, газеталарның да. Максат туган телләрне, мәдәниятне саклау юнәлешендәге җитди эшчәнлектә. Читтә яшәүче татарларга ярдәм итү безнең бурычыбыз. Бу эштә татар китап нәшриятына зур роль бирелә. Китап нәшриятының эш нәтиҗәләре бүгенге тенденцияләрне дөрес аңлау турында сөйли. Илкүләм проектлар хакында соннар белән генә түгел, кешеләр аша сөйләргә каләмияләрнең төп бурычы да үзгәрми, вакыйгаларны яктыртканда объектив булу. Агентство Татмедиа должно... Татмедиа агентлыгы илкүләм проектларны яктыртуда җаваплылык үзәге булырга тиеш. Халыкка күбрәк мәгълүмат җиткерергә кирәк. Агентлыкның моның өчен бөтен мөмкинлекләре дә бар. Бүген тармакка универсал үз һөнәренең асылын белгән, шул ук вакытта һәр яңалыкка ике куллап тотынган белгечләр кирәк. Республика агентлыгы шуңа йөз тотачак та. Гөлнас Сәйфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.